Салам жамағат, бүгін біздің 5 июль, сағат 8:30 икінді жеттен де әйтмішлей. Мен жеу тәпей Алабағаға юлға шықтым. Бұл менен бір 10 ел әлік бошқа келген бір фикір. Мен Шалладан Алабағаға барырға тиішейім. Шалланың екінші үшіннан диярлік 44-ші комплекстан. Қазір андай мүмкінлік жоқ, шылай дейік. Шоға көре бүгін біз Суровкадан Алабағаға юл бұттық. Біздің бүгін 29-30 градус шамасы жылы болашақ. Көк yüzü ояз, мощный болашақ, мощный. Үтесі ара шама білән 31 километр. 31 километрға мен шыдарға тиішмен деп ойлаймын. Бұл проблем болмас деп ойлаймын. Әгер де аяқ бір нәрсе эшләмәсә, шаровайлар шықылдамаса, һәм табан төшеп калмаса. Өзім білән 2 литр су алдым, ашарға бір нәрсе де алмадым. Һәм алмаш киемнәр алдым инде. Теге барып җиткәчтән душ караваннарын киемнәрне алыштырырга, чиста кием кияргә. Шул менә бөтен булган әйбер. Әлегә күренешләр менә шундый. Бу менә Суровкадачылар монда өстә. Һәм карап торамаймы? Bir kişi de yok. Uramlar буп-буш. Кешеләр әле һаман йоклап ята. Бүген безнең якшәмбе. Җәмәгать тегендә дә менә 2 мишкә тораймы. Монда да менә асты тишек, тишкәннәр, кискәннәр җил уйнасын өчен. Ләкин беләсеңме проблема нәрсәдә? Шөбеңне булай гына җиргә куйсаң, аны этләр талып эштән чыгарып бетерә. Каргалар тишә дә тарата. Һәм инде асты тишек икән. Этләрнең башы сыярлык тишек бар икән, карга кирерлек икән. Нәрсәгә мишкә тотарга? Әгәр дә ул тишек икән. Кемнеңдер баганасы төшеп калган монда. Төнлә күрмәсәң, тегәрмәшең турая инде. Багана кебек булачак. Минем әле бу тирәләрдә бер тапкыр да булганым юк. Кичә харитадан карадым, нокталар куеп маршрут төзедем. Каян барырга, нәрсә ничек эшләргә дигәндәй, шама белән булса да инде. Чытырмалык аша чыксаң, монда тагын бер басу юлы булырга тиеш. Ул басу юлы менә шулай иттереп тегендә трассага чыга инде. Трассага чыккачтан БСыга барып җитәбез Алатараса, һәм анда бер нинди тротуар булыр дигән өметтә. Монда инеш булса кирәк. Сикереп чыгаларбыз микән? Смертельный номер кем әйтмешли. Баба. Булды. Һәрбер нинди дә өмет юк минем монда чыкмаска. Телефон очты. Очты күзәкләр очты. О. Сикереп чыктык. Суга ләктәз генә аяклы. Ярый, нормаль. Булды, Аллага шөкер. Менә басу юлы рәхим ит. Шыктык җәмәгать трассага. Һәр юлның теге ягына чыгарга исән генә. Тулы комплектациядә. Теге якта юк. Бу якта еракта. Тузанын исне-иснеме, тавышларын тыңлап, төтеннәренә батып барып җитәргә кирәк. Бысыга хәтле. Җәмәгать үткән ел менә монда май аенда менә шундай шәпелешеп, менә шунда килеп туктадык без икәү. Бер новаторис кешесе белән аварияга эләктем инде монда. Кысасы. Менә тегеннән үк башланды ул безнең чорыкка кәмәтмешли. Шунда килеп җиткәч кенә 2 тапкыр бәрелештә, шулай ышкыштык та инде шулай диек. Җиңелчә генә икебез дә менә монда килеп туктадык аннарысы. 3 сәгать шунда гаи көттек әйме. Бу кич белән иде, җомга көн. Эштән кайткан вакыт ашыйсы килә. Хатын миңа ашарга җибәрде, мин рәхәтләнеп ашадым, эчтем. Миңа по кайфу, мин ятам күккә карап, җыр тыңлап. Теге кеше тора, машинасыннан бер керә, бер чыга. Кытырына инде теге, аның өендә кунаклар көтә икән. Ул машинасын кичә генә алган, бүген инде аварияга эләкте. Битулы кунак ди. Бүген машина юра килгәннәр иде. Әйтәм, ник син алайса шулай? Кискен йөрисең алайса, яңа гына машина алгач. Әйе, мин ди, син өйрәтмәкчием ди. Әйтәм, өйрәттең инде. Катырабызмы әйтәм икәү. Җәмәгать юл тулы хәтирә дөресен әйткәндә. Кем әйтмешли, аягызын булгач рәхәт. Кем үрәсең? Салам. Хоу. Җәмәгать бу шәһәр инде астынаймы? Юк, тегендә койма бар икән, нормаль. Лагманны хәләл дигән бу эшләмәй ахрысында кирип булмый. Әллә ял көннәре эшләмәй шунда. Гомумән җәмәгать мен бик аңлап бетермим, не эстәмә дип кафе ял көн эшләмәй. Безнең икенче кафе бар. Әссәлам дигән. Менә монда шундый уңга борылуга, бераз баруга. Татнефттән соң ул да ял көннәре эшләмәй, бәйрәм булса эшләмәй, шул теге эш көннәрендә генә эшли. Нимә генә? Эшләй бит инде ял көнендә кеше йөри бит инде. Менә мин йөрим бит. Менә миңа кирәк. Ник менә шунда миңа дип эшләмәскә, әйме? Шым диле. Аңламыйм. Бу юлдан беренче тапкыр барам мин. Монда әле йөргән юк минем. Туксан 75-75-тә 35, 92-69-75, газ 31. Менә бу элекке Хәбиб кафесы. Монда миңа бозылган карабыдай саттылар. Бер тапкыр кирдем дә шуннан соң. Бүген бер дә кергәнем юк минем монда. Шул беренче һәм соңгысы булды. Һәм шуннан соң ябылды да инде. Шул миңа карабыдай сатканнар өчен яптылар да инде. Менә бысысында җәмәгать. Мин үзем сатып яттым. Менә шунда. Менә монда үзем ясаган бер
басқыш тұрайды. Мынандасын бетон алыштырғандар мына. Мында асфальт жоқ. Бақланған ғана асфальт мында шылай жайылған. Мына жында отырайды мен. Менің хатта YouTube'да видеода бар остарақ. Мен анда дурджи күшейткіш жасадым. Һәм тегінде шәһәргә таба төбәдем аны. Шуңа күрә минем кайда эшләгәнне күрәсегез килсә, кирип карагыз шул видеоны. Мында да шулай кешеләр утырайды. Ләкин мында кафе түгел, мында чәчәкләр саталар. Бер хатын чәчәк сатып утырай. Юл айыннан табышка сугылып чыгабыз ага. Төшкә ашка бер нәрсә салабыз ха. Бу кеше шуның ише бер әйбер. Бу кеше күп. Мен җәмәгать төшкә ашка бер әйбер алмадым, әйме. Шуңа күрә банан һәм бер булка булса ха, су белән эчәргә нормально булачак. Егерләне авырай бер аласы килми. Алдым җәмәгать. Шундый пряник һәм 2 банан. Шул җитәргә тиеш. Һәм бер утырып күләгә, ял итәргә, аякларны ял итәргә кирәк. И миңа җәмәгать сәгать ярым сайын шул утырып, аяк киемеңә салып, бер 10-15 минут ял итәргә киңәш итте. Һәм су эчәргә. Су кытлыгы булырга тиеш түгел. Дөресен әйткәндә су гына җитми ул. Берәнни тузлай бер дә кирәк инде. Тимерләр шуның шулар. Тир белән бөтен тузларын чыгып бетә. Монда кычкарлыкта гына бер нәрсә булыр дип уйлыйм. Ояк эзләре кала. Теге пси куркканда теп ясар тирли юш эзе калаймы? Миндә шуның кебек. Минем эзләремә калачак монда. Киттек җәмәгать, нормально. Ял иттек. Күбрәк утырсаң, монсы кузгалып та булмаячак. Ял итәргә ирек бирмәделәр инде җин тәмәке тартып утыралар аны. Ике яклар. Монда да утырдык, тегендә дә килеп утырды. Җенем сими тәмәке исе. Җенем сими. Төркиядән травма булып калдым мин каягына барсаң да тәмәке исе. Каягына утырсаң да анда кафега утырасың да. Былай скамьяда утырасың булганда. Бөтен җирдә тәмәке инде. Юлдан барганда да шул. Монда да менә килеп утырдың. Тарталар инде. Аллаһның рәхмәт суккырлары әбе. Беренче 8 километр Аллаһка шөкер үтелде. Тагын бер 8 километр уссак, газ күперенә барып җитсәк, күперне узуга мага шунда бер кая урын табып шулай ук ял итәрбез дип уйлыйм. Беренче юл буйлап менә шулай беренче юл ягалый бара торган булабыз инде. Шуң айыннан минем монда да авария эләккән бар. Моннан икенче рәттән бер машина бурылай, Range Rover мисың? Мен өченче рәттән борылдым. Бөтенләй ярсызланып прицеп белән. Әле прицепны алганның беренче көне иде. Өпер яңа прицеп белән өченче рәттән борылган вакытта Range Rover мине күрмичә, арттан барган прицепны шулай иттереп ләгешеп, менә монда уртадарак нәрсә икебез дә менә монда килеп туктадык. Һәм инде бер яктан без икебез дә баздык кагыйдәне, әйме? Без икебез дә иң сул яктан, иң сул рәттән борылырга тиеш идек, ләкин ул уртадан икенче рәттән, мен бөтенләй өченче рәттән борылдым. Шуңа күрә ярар инде мәйтәм, ярар. Шулай булсын, әйдәм әйтәм. ДПС-сыз гына килешик тә риза булсаң, таралышык мәйтәм. Шулай иттереп, ул меннән 12 мең сораган иде. Әйдәм әйтәм, 10 мең бар монда хәзер минем. Шулай иттереп тарткалашып, 10 меңне биреп калдырып, шулай иттереп таралыштык без. Вә җәмәгать, шундый хатирә монда, һәм инде монда бик зур хатирә. Без монда гел киләек, әнә тегендә Бричка дигән кафе янында каршында. Шуна гел туктыйдык. Машинага автостоп белән басып торайык инде. Машина тотып, автостоп белән кайтып китәйек авылга. Монда килеп җитәйек, шулай ук автостоп белән тегеннән Сидоровкадан 5 сум түләп, теге тимер 5лек түләп, нормаль акча хәзерге бер 50 сум кебектер инде ул. Монда 5 километр өчен нормально. Булай иттереп, машина белән килеп, песка стройлаганнарын күргән юк аны минем. Монда инде менә эшле тартканнар ахрысы һәм буяганнар. Тегендә менә күгәрәк өлешләре бар. Ана тегендә бер абзыкай менә утырган. Өрдертә. Мен моны хуплыйм сез айыннан. Сез кастройлап яңадан боясаң, күпкә яхшырак килеп чыга. Булай синнән генә шылтык-патык кына буяу, жүнләй бер түгел, һәм мен моны хупламыйм, һәм мен моны яратмыйм дөресен әйткәндә. Тышкы кыяфәтен генә китерәләр дә булды шуның белән. Менә бу конкретно капитальный була инде. Сез айыннан мен монда су барлыгын белмәйдем. Син кара. Бу Мәләкә сылгасы булырга тиеш. Суы бик әллә ни әбәдән түгел. Монда турбалар да бар булса кара. Күренсә инде камерага 2 турба бар менә шунда. Моннан мин тәгәрмәчләр алдым. Моннан дисклар алдым һәм көпчәкләр алдым. Һәм шунда җидиләр аны бартировать итеп бирделәр. Әйләндерделәр, әйләнгәндә кәкриде, кыты-кыты киләйде. Кышкы көпчәкләр инде бу. Барганда шыл машина кайтарып тормадым, әйләнешеп тормадым. Ярам әйтәм, кышка ярый инде. Җәмәгать күпергә барып җиттек. Менә монда элек гаи торай. Аларны олактырдылар. Артулы 2 генә калды. Кемдер анда капитальный үлгән. Капитальный чырып ята. Исе хикмәт. Мөмкинлек булса, бер мотор күренешләрен шулай астыртыңына булса да төшерермен дип уйлыйм. Чөнки күпер өстеннән анда Шулманга, елгага бик матур манзара. Икенче яктан хәтер. Шундап та теге трәсәсенә төшереп йөри дип сорау да алырга мөмкиннәр. Менә мондагы өстәге шыбыклар шытырдап тора. Ничә вольт икәнен белмим, әйтә алмыйм. Чәчләре үрә тормый әлегә, нормаль кебек.
Пойыз узганда көпір сілкіне. Көпір нешек сынмайдыр, білмейм. Даңғыр сілкінегіне білсен айтем. Көпірді шақтық. Бір гана проблема аяқ киімі қыса. Һәм таудан түшкенде баш бармақ тіреледі. Деген нупаға дейін қабек тикшіп шығырдай дәрежеге жетті. Аяқ киімі бек оңайлы түгіл шул. Мұнда сиырлар рахатланып. Нәк көпір қырайында. Так жамағат сағат 11:42. Әрбір әлінде урманлыққа кіріп, тыныш қана көлеге жер табып, ышық жайылып, ял етіп, су белән прәңке ашап, жайылып кетәсе, ачлык сизелә башлады. Арыганлык шулай ук бераз сизелә. Һәр 15 км ара үтелде. Булай тоташ бер чыгудагылай йөргән юк минем. Әкрен-әкрен тәгә туктап, утырып кына йөргән бар. Без монда кайгыр дашлар кирдек әле. Ну, белмичә кешеләр монда ел буе яшәп яталар. Җәй көне генә килеп, кышкылыкка китеп алай яшәмиләр, монда гел тоташ яшәүчеләр бар. Чөнки монда авитада белдерүләр чыкты. Исатам дигән. Всё для круглогодичного проживания, ТГСБС, су бар, электр бар, но газ юк. Газ юк, чөнки бу даши. Булай карап торышкай. Кешеләр монда яши, ташландык җирләр түгел. Су булса, берәнди куй ише. Мен шуып чыгарайм хәзер, чөнки ярыйсы гына кыздыра башлады кояш. Җәмәгать дугам кабул булды ахрысы. Дугам кабул булды. Су җылы. Бахайт. Бу беләсең мәтәгә тулайым киреп шума торган су. Җып җылы бу. Белмим җәмәгать бу нинди урындар кешенең участогыннан чыга кебек. Әллә бер яхшы кеше шулай оештырган. Төркиядәге кебек. Анда бит кемнеңдер исеменә багышлап куялар шулай. Шишмәләр. Әллә инде болар берничәсе берләшкәндә шулай махсус су үткәргәннәрме? Шокырдан. Әйтә алмыйм. Ну, по кайфу. Төп юлдан менә монда урманга кирип карыйган хәзер. Бер инде урын табып, шунда кунаклап, ушап алып, намаз укып, ял итеп булмас микән? Менә шундай кичкенә генә алачык таптым әле монда. Шүпле. Мебелле. Аларны корырга кирәк нәрсә икән булыр. Бер урындык юк микән? Мин әзерләп куймаганнар микән монда бер урындык? Менә бит скамья. Мин сиңа әйтим. Менә бит махсус минем өчен скамья әзерләп куйганнар. Бераз пешерәк инде. Жарый инде. Бераз коен җиләге җидем әле. Монда тоташ, шагырым. Җыя башласаң, һичшиксез җыярсың бер чиләк. Яки бер цистерна. Җиләге бар, коены юк. Шундай асфальтлы урман юлына чыктым мен. Бер тишә бер менә. 12:45, 18 чакрым узылган. Нормально тагын 13 чакрым узасы. Мен уйлаганым урманда салкынчарак булыр дип, һәм һавасы яхшырак булыр дип. Монда һава ниндидер тәгә дымлы һәм сулау катлаулырак. Машина килә. Чистый. Берәү, икәү, өчәү. Камераны куярлык түгел җәмәгать. Трасса. Җәмәгать мин монда юл уңаеннан менә шундый биналар күрдем, ишекләре юк, тәрәзәләре батык. Кирип карамый булдыра алмыйм. Үзенә бик каты җәлеп итә.